Киң болыннарда, урман кырларда агачлар, гөлләр кибеп сулдылар. Яфракларны күр әле, алтын төскә кергәннәр, бар дөньяны күмгәннәр. Җил чыкканда шаулашалар, оча-оча уйнашалар, һавада әйләнәләр һәм җиргә сибеләләр. Данис, ниң син мусаланып барасың? Эх, Иделя. Менә җәй дә үтеп китте. Безне мәктәпнең кыңгыраулары чакыра. Нишләпсең син шундый моңсу? Шатланырга кирәк. Тиздән син дусларыңны очратасың, яраткан укытучыларыңны күрәсең. Алар да бит мәктәпкә шатланып киләләр, чөнки зур бәйрәм. Яңа уку елы башланды. Ни сөйлисең син? Нинди зур бәйрәм? Укытучылар үзләренең сумкаларына икеле тутырып киләләр дә, син ничек килеп җиттең? Йокың туйдымы? Кичә уйнан бик арып кайтмадыңмы дип сорап та тормыйча, сразу ишек тикшерәбез дип тотыналар. Менә геометрия укытучысын гына алыйк. Теорема избатла дип минем үзәкләремә үтәчәк бит. Аны Пифагор избатлаганы гына җитмәгәнмени? Юк, Данис, мин синең белән килешмим. Безнең Иштуган урта гомуми белем бирү мәктәбендә укытучылар андый түгел. Алар тыңгы белмәс кешеләр. Җәй көне дә көзне сагына, балаларын уйлый иртә кичен һәр көн күзе мәктәп ягында. Дәрес бирә җиләк җыйганда да, су сипкәндә кичен бакчада, табигатькә чыгып сирәк-мирәк бераз яллар итеп кайтса да, укытучы өчен уку елы урак өсте, уңыш үстерү. Мәшәкатьләр, борчу, шатлык белән һәрбер уку көнен уздыру. Иделя, без синең белән үзара сөйләшәбез, ә безне бит хөрмәтле телевизор караучылары көтә. Ой, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Иштуган урта мәктәбе укучылары сәламли. Мин 6-нчы сыйныф укучысы Габдулова Иделя булам. Ә мин 9-нчы сыйныф укучысы Гайнуддинов Данис. Ни дисәң дә, Иделя, мин көзне яратмыйм. Миңа җәй булсын, җылы булсын. Ә минемчә, һәр ел фасылы үзенчә матур. Кара безнең мәктәп ничек матур бизәлгән. Шулайын шулай, ләкин бүген шундый салкын җил урамда, өйдән чыгасы да килми. Мондый салкын көннәрдә кешене якты, матур истәлекләр җылыта дип уйлыйм. Ничек инде? Менә бит безнең мәктәбебездә якты, матур истәлекләрен саклый торган китабыбыз бар. Мәсәлән, бу фотога кара әле. Безнең мәктәпнең юбилеена багышланган бәйрәм чарасы узды. 30 ел узгач безнең мәктәп кунакларга кабат ишекләрен ачты. Истәлек дөньясына чумырга чакырды. Юбилей уңаеннан мәктәп укучылары һәм укытучылары кеше белән концерт программасы әзерләнде. Бик матур, җылы атмосфералы, якты истәлекләргә бай очрашу булды. Мәктәп гөжләп торды, кунаклар күп килде. Төрле елларда мәктәбебезне тәмамлаган чыгарылыш укучылары, Иштуган мәктәбе коллективында эшләп лаеклы ялга чыккан мөгаллимнәребез килде. Һәр кем сүз алып үзенең якты истәлекләре белән бүлеште. Рәхмәт сүзләре җиткерелде. Никуда не деться, годы не вернуть, покидает детство, всем когда-нибудь парта школьная мне снится, и задачника страница, помню всех учителей до одного. О чем-то громко коноватая девчонка из безоблачного детства моего. Если приглядеться, мы всегда спешим, каждый хочет в детстве стать скорей большим. И задачника страница, помню всех учителей до одного. И кричит о чем-то громко коноватая девчонка из безоблачного детства моего. Нам бы
Әйе, ул көн минем хәтеремдә бик зур эз калдырды. Кара Иделия, нинди медальләр? Кемнеке микән бу? Ник инде оныттыңмы ни? Әйдә искә төшерәбез. 2023 елның март айында Тат Агро Экспо 2023 авыл хуҗалыгы күргәзмәсе булып узды. Күргәзмәдә бөтен Россиядән 350дән артык компания катнашты. Җиңүчеләр составында безнең укучылар да бар иде. Агророботлар номинациясендә җиңүчеләр Халилов Илназ, Иванов Роман, Денисов Никита, Гайнетдинов Әдел, җитәкчесе Бурханов Тимур Юрьевич. Мин музыка ишетәм. Без нәрсә конкурска әзерлек башлыйбыз мәллә? Юк, Әмир, тынычлан. Без Данис белән күңелле, кызыклы мизгелләрне искә төшереп утырабыз. Ә хәтерлисезме? Без Талант Фест конкурсына барган идек. Шундуоз һәм мелодия ансамбле Талант Фест муниципаль балалар иҗаты конкурс фестивалендә актив катнаштылар. Шундуоз ансамбле вокал номинациясендә 2нче урын яулады. Мелодия ансамбле инструменталь ансамбль номинациясендә 3нче урын яулады. Эх, күңелле матур мизгелләр күп булды инде. Балалар, кыңгырау шалтырады бит инде, сез ник дәрескә бармыйча утырасыз? Ә без Аня Валерьевна мәктәптәге матур мизгелләрне искә төшереп утырабыз. Менә сез мәктәптәге хезмәт елларына нинди якты мизгелләр хәтерлисез? Заман укытучысы, ул диләнүче, кызыксындыручы, белем һәм тәрбия бирүче. Ә борыннан да бигрәк, ул һәр вакыт яңалыкка омтылучы һәм белгәне белән уртаклашырга тырышучы. Безнең мәктәбебездә менә шундый педагоглар эшли. 2023 елда булып узган китапханәчеләр семинары, рус теле һәм әдәбияты укытучылары, туган тел мөгаллимнәре семинарларында алар мастер-класс, ачык дәресләр, кызыксылы чаралар күрсәттеләр. Тәҗрибә уртаклаштылар. Укытучылар безнең хезмәттә кунаклар тарафыннан югары бәяләнде. Ак кәгазьдәй сабый күңеленә яхшылыктан ырлык сала алсам, һәр баланың сизгер йөрәгенә яратырлык ачкыч таба алсам, кирәк чакта шагыйрь, артист булып, бала күңелләрен яуласам, классымда булган һәр баланың якын дусты булып кала алсам, ә балалар олыларны зурлап, кешеләрне кеше итсәләр, үсеп җитеп, илгә хезмәт итеп, туган җирне үзлеп сөйсәләр, менә шушы инде олы бәхет, язмышларның тәңгәл килеше, әниемнән алган һөнәремнең, хезмәтемнең хәләл җимеше. Данис, Иделия, әйдәгез әле бер физминут ясап алыйк. Ничек уйлыйсыз? Менә син, Иделия, нинди спорт белән шөгыльләнергә яратасың? Мин шоңгыда шурга яратам. Сиңа, Данис, нинди спорт төрләре ошый? Мин волейбол һәм баскетбол уйнарга яратам. Менә бит безнең кызлар да волейбол буенча зур уңышларга иреште. Кукмара шәһәрен Барс-Арена спорт комплексы базасында Татарстан Республикасы мәктәп укучылары арасында волейбол буенча зона уеннары узды. Безнең кызлар командасы Галихметова Риналия, Книжкова Полина, Назарова Алина, Назарова Кристина, Григорьева Ксения, Денисова Зарина, Ильина Вероника, Максимова Снежана. Мәктәп волейбол лигасының муниципаль этабында уңышлы җиңеп, Шеявалның зона этабында катнашты. Барлык командалар данлыклы әзерлектә һәм җанатарлар төркемнәре белән килделәр. Уен барышында спортчылар уен кагыйдәләрен яхшы белүләрен күрсәттеләр. Кызлар үзләренең бу спорт төрендә осталыкларын күрсәттеләр. Алар иң җитез булып чыктылар. Ярымфиналга уңышлы үттеләр. Ярымфинал уены бик кызу барды һәм ешканат дулкынландыргыч моментлар күзәтелде. Һәр команда җиңү өчен лаеклы көрәште. Безнең команда 3нче урынны алды. Котлыйбыз һәм киләчәктә дә спорт җиңүләрен телибез. Алдан әйтеп үтелгәнчә, безнең мәктәбебездә тәҗрибәле укытучылар эшли. Шулай бит, малайлар? Иделия, син нәрсәгә һаман укытучыларны мактыйсың? Бүген тагы бишле куйдылармы, тагын мактадылармы? Ник аларны мактамаска? Алар үзләренең укучыларның төрле өлкәләрдә көч сынаша алырлык шәхесләр итеп тәрбиялиләр. Әйе, алар бит укытучының авызына карап торалар. Игә кайткач китапка кадалалар. Ә миңа нишләргә? Ничек инде нишләргә? Укытучылар бит сезне түгел, мине ачуланалар. Минем урамга уенга чыккач, кайтасым килми, арып кайткач, йокым туймый. Үй эшендә әзерләмим мин. Шуңа күрә дәрестә дә игътибарсыз мин.
Теләсәм, без сиңа ярдәм итәрбез. Менә бит Иванов Данияр нинди зур уңышларга иреште. Лобачевский исемендәге Казан Федераль университетында 8-нче Бөтен Россия фәнни конференциясе узды. Безнең 6-нчы сыйныф укучысы Иванов Данияр рус филологиясе секциясында катнашты һәм үз эшен лаеклы яклады. Җитәкчесе рус теле һәм әдәбият укытучысы Иванова Эльмира Хуснуловна. Аларга алга таба да уңышлар телибез. Мин сезне кайсы ел фасылларын яратканыгызны белдем. Таниска җәй ошый, Иделия кыш, ә миңа кайсы ошый? Ничек уйлыйсыз? Без белмибез. Син гел яхшы кайф белән мәктәпкә киләсең, елмаеп йөрисең. Син берәр сер беләсеңме әллә? Безгә дә әйт. Бар инде ничек булмасын, сирсез яшәп булмыйшаны. Сезгә әйтсәм бер кешегә әйтмисезме? Юк, әлбәттә әйтмибез. Мин мәктәпкә барыр алдыннан каникулга ничә көн калганын санап куям да, минем кайфым күтәрелеп китә. Көн сайын календарьга күзәтеп торам. Син үзең белән календарьны йөртәсеңме? Әлбәттә. Менә бу кызык булды. Минем дә кайфым күтәрелде. Безнең укытучылар да, укучылар да каникулларны бик күңелле үткәрәләр. Карап китәсегез киләме? Әйдәгез бергә карыйбыз. Каникуллар иң матур вакыт. Аларны һәр вакыт түземсезлек белән көтәбез. Яхшы ял итәргә, көч җарга яки үзеңне башка эшчәнлектә сынап карарга хыялланабыз. Менә мәсәлән 6-нчы сыйныф укучылары Күкмара кинотеатр бардылар һәм чын вакыйгаларга нигезләнгән Кукуруз рәтләре буйлап кояшка фильмын карадылар. Укучылар сәяхәттән яхшы, күтәренке кәеф белән кайттылар. Ә 10-нчы сыйныф укучылары Кунакчыл Казан шәһәренә сәяхәт кылдылар. Балалар Мазапарк күңел ачу үзәгендә булдылар. Сәяхәт кызыклы һәм вактыргыч иде. Әйдәгез, нишләп торасыз сез? Нишләп укырга уйлыйсызмы сез бүген, юкмы? Руслан Рашитович безне бит телевизордан күрсәтәр. Без мәктәп турында, укучылар, укытучыларның тормышлары турында сөйлибез. Шулаймыни, нишләп башта ук әйтмәдегез аны? Анда мине дә күрсәтәчәкләрме соң? Әлбәттә, әйдәгез бергә карыйбыз. Мәктәбебез укучылары сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән девиз астында яшиләр. Спортка битараф булмаган укучылар флорбол түгәрәген үз итәләр. Җитәкчесе Гатиятов Руслан Рашитович. Әлеге түгәрәккә егетләр һәм кызлар бик теләп йөриләр. Район күләмендәге ярышларда катнашалар. Кешедә культуралылык, сәнгатькә, спортка мәхәббәт тәрбияләү җәмгыятьнең мөһим бурычларыннан берсе булып тора. Ә кеше бик талантлы булып та югалып калырга, күренмәскә мөмкин. Нәкъ менә шул максаттан эшләп килгән түгәрәкләребез күбрәк булыр, тагы да камилләшер, балаларны җәлеп итеп торыр дип ышанабыз. Руслан Рашитович, китми торыгыз. Безнең тагын бер видео сюжетыбыз бар. Үсеп килүче буынны тәрбияләү белән Бөтен Россия хәрби-патриотик иҗтимагый юнармия хәрәкәте шөгыльләнә. Әлеге хәрәкәттә катнашу балалар дуслык һәм иптәшлек төшенчәләрен өйрәтә, потенциалны ачуда ярдәм итә. Командада эшләү осталыгын укуда һәм спортта җиңүләргә омтылуны нигезли. Безнең юнармия отряды Ажаган 2023 уенының районның этабында катнашты. Һәм 8-нче сыйныф укучысы Дмитрий Назаров ака 74-не тулысынча сүтеп җыю ярышларында 1-нче урынны яулады. Данис, кара, теге кем бара. Сез нишләп шулай киендегез? Ник, без спектакль күрсәтмибезме ни? Син ник мине ялганлады? Мин думал, мин хотел, чтоб сине тоже телевизордан күрсәттеләр. Менә бит камера бар, микрофон бар, артистлар юк. Спектакль, ул сиңа зур эш, ул сиңа шалай-валай түгел. Менә кара, без ничек итеп уйнадык. Китап безнең җаныбызга ингән, каныбызга сеңгән. Китапсыз күңел, буш күңел.
Китапсыз йорт, нурсыз йорт. Китапсыз милләт, кыйлапсыз милләт. Без китаплы халык. Бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән кулъязма китаплар шул хакта сөйли. Ул кулъязмаларны махсус күчереп язучы осталар барлыкка килгән. Аннары инде басма китаплар чоры башланган. Безнең әби-бабайларыбыз үз телләрендә гыйлем истәгәннәр. Китап дигән сихри дөнья белән безне укытучылар һәм әниләр таныштырды. Малайлар, без бүген күп нәрсәне искә төшердек, әмма берсен онытып калдырганбыз. Нәрсә булды микән ул? Инде искә төшермәгән әйбер калмады бит. Бар, бер зур тантана. Мөхәллим һәм остаз силу кысаларында Күкмара районы Мирья авыл клубында безнең мәктәп зур отчет концерт оештырды. Концерт укытучыларга һәм әти-әниләргә багышланган иде. Әлеге чарада төрле түгәрәкләргә йөрүче укучылар катнашты. Алар үзләренең еллык нәтиҗәләрен күрсәттеләр. Һәркем бик нык тырышлык һәм дулкынлану белән әзерләнгән концертны авыл халкы җылы кабул итте. Яңа зур сәхнәдә чыгыш ясау балалар өчен сынау да, тәҗрибә туплау да булды. Уку елы азагында шушы концерт программасын без Йомаклау ата-аналар җыелышыннан соң үзебезнең Иштуган клубында да күрсәттек. Громбеттон җәйнең иң матур вакытында болында уздырыла. Удмуртлар Вож дигән илаһлары куалы дип аталган гыйбадәт хәнәләреннән болын кырларга чыгып оча һәм кире Петрауда гына кайта дип ышаналар. Шуңа күрә алар табигать кочагында дога кылалар. Бәйрәмдә кунакларны бутка, башка милли тәм-томнар ризыклар белән сыйлыйлар. Мәйданда традицион милли ярышлар, спорт уеннары уза. Республикада громбеттонны бәйрәм итү 1998 елда кире кайтарылды. Бәйрәмдә төрле йолалар, республиканың төрле районнарыннан, Удмурт республикасыннан килгән төрле фольклор ансамбльләре чыгыш ясый. Менә безнең укучылар да әзерләнеп, матур итеп киенеп, громбеттон бәйрәмендә чыгыш ясады. Дуслар, без нидер онытып торабыз. Юк инде, барысын да әйттек. Син безне бутарга телисең бугай. Иделия, Данис дөрес әйтте. Без иң зур кеше турында әйтергә оныттык. Всё, бетте баш. Безне иртәгә мәктәптән куып чыгаралар. Юк инде, сез нәрсә? Сез безнең директорны белмисез. Ага, белмибез, беләбез. Йә, әйттегезчә миңа. Нинди ул? Ул яшь, үз эшенә бирелгән чын мөгаллим. Сүзне үзенә бирик. Анатолий Владимирович, Иштуган мәктәбе турында сөйләсәгез иде. Иштуган урта мәктәбендә быел 70 бала белем ала. Аларга 22 укытучы белем бирә. Инде безнең классларга килгәндә 1нче класста быел 10 бала керде. 9нчы классны 9 бала тәмамласа, 11нче класста бездә 6 бала укый быел. Инде коллективыбыз яшь, энергияле, укытучылар балаларга белемен һәм тәрбия бирүгә бар кешеләрен дә биреп эшлиләр. Инде моның күрсәткечләре булып, аларның төрле конкурсларда, ярышларда катнашып алган призлы урыннары дип тора. Инде быел мәктәбебездә федераль программасы кысаларында инде үсеш ноктасы дигән федераль программасы оешып китте. Инде укытучыларга быел эшләргә бөтен мөмкинлекләр дә ясалган. Аның өчен инде без бөтенебездә рәхмәтләребезне әйтәбез инде үзебезнең җитәкчеләребезгә. Балалар быел якты, җылы, бар уңайлыклары булган бинада белем алалар. Мәктәбебез инде төп байлыгы ул балалар. Инде әлбәттә безнең укучыларыбыз башка мәктәпләргә караганда инде без шунысын белән аерылып торабыз. Инде безнең мәктәптә 3 милләте булган балалар, татар, рус, удмурт балалары белем ала. Белем бирүдән инде тыш без аларга бер-берсен карата хөрмәт, толерантлык хисен тәрбиялибез. Инде шулай ук ата-аналар белән дә бик тыгыз элемтәдә торабыз. Мәктәп һәм гаилә ул инде кулга кул тотынып, бергә эшләргә тиеш дип уйлыйм мин үзем. Безнең максат инде ул белемле, конкурентлыкка сәләтле, иҗади шәхес тәрбияләү. Мин уйлыйм, без максатыбызга ирешербез дип ышанып торам. Анатолий Владимирович, мәктәп директоры булып эшләү авырмы? Замир, һәрбер эшнең үз авырлыгы, үз җаваплыгы бар. Инде шуңа килгәндә мәктәп директоры булу эшләү ул җиңел түгелдер дип әйтәсем килә. Инде бу эштә иң мөһим балаларны ярату, укытучыларны ярату, ата-аналар белән бергә эшләү. Андый кешедә
хаслар булырга тиеш. Шуңа күрә директор булып эшләү җиңел түгел. Сез ни өчен укытучы һөнәрен сайладыгыз? Укытучы һөнәрен сайларга миңа инде кечкенәдән үк бабаем өйрәтте. Минем әни яктан бабай укытучы булган. Минем апаларым, абыйларым да укытучылар. Мин инде аларны кечкенәдән күреп, укытучы профессиясын яратып үстем. Шуңа күрәсен укытучы булганмындыр дип уйлыйм. Сезнең киләчәккә нинди планнарыгыз бар? Минем киләчәккә Замир инде планнарым шушындый. Быел уку елы матур гына итеп башланып китте. Инде алга таба да уку елы шулай тыныч һәм матур гына барсын иде. Уку елы ахырында инде безнең чыгарыш классларыбыз үзләренең имтиханнарын яхшы гына билгегә биреп аттестатларын алсыннар дип телим. Инде әлбәттә бу уку елы барыбыз өчен дә күңелле мизгелләр белән генә истә калсын иде дип шундый планнар белән яшибез. Миллион путей, миллион дорог, но свою нелегко отыскать. И приходим мы в школу на урок, чтобы учиться, искать и мечтать. Чертим графики, учим правила, узнаем, как прекрасна земля. И уводит нас в дальнее плавание педагог, капитан корабля. Яркий свет пути мы увидели, этот мир познавая с нуля. С днем учителя, наши милые учителя. Жизнь не сладкая, ночь с тетрадками, и с мелком целый день у доски. Будни, праздники слишком разные, попадаются ученики. Но не важно им, и за каждого будут биться до боли в висках. И разумное, доброе, вечное сеять в наших умах и сердцах. Яркий свет в пути мы увидели, этот мир познавая с нуля. С днем учителя, наши милые учителя. Время быстрое, тает искрами, словно слезы большого костра. Как не хочется, но закончится эта школьная наша пора. Миллион дорог, только главное, это будет дорога твоя. Ты отправишься в дальнее плавание, капитан своего корабля. Яркий свет в пути мы увидели, этот мир познавая с нуля. С днем учителя, наши милые учителя. Яркий свет в пути мы увидели, этот мир познавая с нуля. С днем учителя, наши милые учителя. Хөрмәтле тамашачылар, Иштуган урта мәктәбенә багышланган тапшырыбыз ахырына якынлаша. Сезгә саулык, сәламәтлек, тазалык, байлык. Сезнең белән Иделия, Данис, Әмир, Замир булдык. Сау булыгыз.